Айва оңмаған болса екен, яки Истанбулда қар неге яуды? Әлі күз айларында Түркиянең татар авылларында яшәүче туганнарыбыз бакчаларында быел айва бик уңганны сөйләделәр. Иске шәһәргә капчыклап ташыдылар һәм күчтәнәч итеп өләштеләр. Айва ул бик каты, тиз генә бозылмый торган җимеш. Төркия татарлары бик яратып аның бәлешен пешерәләр. Ул бәлеш пирогны хәтерләде. Компотын, кайнатмасын кайнаталар. Үзен генә пешереп, чикләвек сибеп, татлысын ясыйлар. Популяр көзге кышкы җимеш булу өстенә айваның башка хикмәтле ягы да бар. Бик күп төрекчә сынамышлар, әйтемнәр шушы айвага бәйле. Мәсәлән, айва агачы чәчәк атса, яз килү билгесе. Мәхәббәт алма ашау белән башланыр, айва ашау белән тамамланыр, диләр. Чөнки айва алмага караганда катырак һәм алма тәмлерәк аңа караганда. Көтелмәгән авыр хәлгә төшкән кешедән айва ашадыңмы әллә дип сорарлар. Тагын бер сынамыш. Айва уңса, кыш каты булачак. Ягъни шың кыш киләчәк. Ә быел айва уңды. Һәм әлеге сынамыш телдән төшмәде. Көзен бер кисәтү кебек кабатласалар, ел ахырына таба киресенчә әлеге сынамышның бүгенге климатка бәйләнеше юклыкны сөйләделәр. Чөнки декабрь ахырында көтелгән ни кар, ни суык күп җирләрдә күзәтелмәде. Бу көннәрдә айва янә телгә менде. Дөрес икән бит. Бездә Иске шәһәрдә соңгы 4 елда беренче мәртәбә кышның шундый суык, карлы көннәрен күрдем. Төннәрен температура -13 градуска төшә. Монда ул -20-дән дә ким тоелмый. Шәһәрдә бит җиргә кар 2-3 метр түшәлмәгән. Күп дигәндә шул 10-20 сантиметрга кадәр булыр. Ә бу кар, бу суык Истанбулда бөтен дөньяны кузгатты. Шуны да әйтим әле. Айвага ышанып, бездә бит быел өйгә суба төрекмичә. Каменның бер төре дип әйтергә мөмкин. Шуны кертеп куйдык. Агач, күмер ягарга кирәге чыгар, янәсе, каты суытса. Яз газ ягу гына җитмәс. Булай газ ягу көйләнгән әлбәттә. 25 гыйнвар көнне өйдә менә шул мич янында җылыда хәбәрләрне күзәтәм. Хәбәрләрдә Истанбул уртасыннан өйләренә кайта алмаганнар зарлана. 8 сәгать бүкеләрдә утырганнарын әйтәләр. Ул арада Истанбулдагы бер туганыбыз шалтыратты. Машинасын эшендә калдырган, үзе 10 километрдан да ераграк өенә җыю кайткан. Кыскасы, мәхшәр кузгалган Истанбулда. Журналистлар бүкеләргә барып җитеп, туры эфирга чыгып, кар буранда ишеп интервьюлар алып йөриләр. Ә тегендәгеләр су китерегез, ярдәм итегез дип утыра. Су сораганнарына кар ашагыз дип кычкырып җибәргәне сизми дә калдым. Кеше авыр хәлдә калучының хәлен үзе шул хәлгә төшкәч кенә аңлый диләр бит. Мин җылы өйдә утырып каян аңлыйм инде. Ә менә бу хәбәрчеләр ничек тегендә монда йөреп торалар соң? Истанбулда бит кар яуган да дөнья туктап калган. Бик кызык тыелып китте. Төнге 12ләр тирәсендә теге журналистлар студияларга кайтып сөйләшә башладылар. Һаман эштә булар. Ә машиналар һаман юлларда, берсе өстендә берсе. Студияларда мәш килеп талашалар. Туры эфирлар төнге 2дә дә бетмәде. Күп машиналарда кышкы тәгәрмәчләр юк икән. Хәтта шылбыр тагарга кирәк. 2 көнлек метеорологлар кисәткән халыкны. Нигә эшкә машина белән барганнар? Ә шәһәр мире ресторанда ушып тора. Кит аннан. Җитмәсә юллар бормалы. Тигез генә түгел бит. Машиналар урыннарыннан чана кебек шуып китәләр дә, юлда ни бар, дивармы, башка транспортны барысын сөрәләр. Үйләре тәрәзәләреннән карап утырган блогерларга эш табылды. Мәш килеп, телефон видеолары тараталар. Интернетны ачсаң да, телевизорны кушсаң да, котышкыш
куркыныч бер хәл булган кебек. Истанбул халкы карга тотылган. Тагын таксистлар кешеләрне ат бәясенә ташыганнар. Метрода, автобус тукталышында чират төннәр буе дәвам иткән. Кунакханәләрдә урын калмаган. Шул бөкеләр тирәсендә урнашкан отельләр шыплап тулган. Яннарына башка чит кешеләрне кертергә риза булганнарга гына урын биргәннәр. Кунакханә бәяләре берничә мәртәбә үсү сәбәпле халык шул тирәләрдәге мәчетләргә тулган. Шунда качканнар алар салкыннан. Икенче көнне үз-үземә уйланып йөрим. Бу кар яу бөке галәмәтләреннән 1000 мәртәбә кызганычрак, хәтәррәк, җир тетрәүләрен кичергән халык ничек булай шәһәр эчендә 10-15 сантиметр кар яуудан шушындай хәлгә төште соң? Сәбәпләрнең берсе, әлбәттә, әзерлексез булу. Истанбулда елда бу кадәр кар яумый. Мондый хәл 6-7 елга бер күзәтелә икән. Икенче сәбәп, көздән үк машиналарның тәгәрмәчләрен кышныкына алыштырырга өндәүгә карамастан, күпләрнең бу эшкә кул селтәве. Өченче сәбәп, Төркиядә юллар туры түгел, таулы җирләр күп. Тракторлар юлны ашып китә, алар китүгә кар таудан ишелеп, кабат күмеп куярга мөмкин. Шулай ук без Истанбулның иң никадәр зур шәһәр икәнен дә онытмыйк. Халкы 15 миллионнан арта. Кар яумаган вакытта да эшкә бару, кайту сәгатьләрендә бөкеләр шәһәренә әйләнә ул. Ә менә ниндидер буран йөреп барган кешеләрне, машина авариялары мизгелләрен телефонга төшереп, бер-берсенә ялгап ясалган видеолар хәлне тагын да тәэсирле ясый. Шәһәр җитәкчесен акларга теләмәсәм дә, мэрга каршы булганнар өчен Истанбул халкының кар тоткынлыгында калуын күпертеп күрсәтү кулга үзе килеп кергән форсат кебек тоелды. Ни дием, мэрның сайлау вакытында шигары шундый иде. Лозунгы, ягъни һәр шей, һәр әйбер гүзәл булачак. Менә шуңа ашты бит. Карлы Истанбулның матур фотоларына бер күз салыгыз, әкият кебек. Юлларны берничә көн инде бушатырга тырышалар. Күпләр машиналарын юл кырыйларына, хәтта уртасына ташлап калдырга мәҗбүр булган. Хәзер кар көрәүчеләр үтәлмичә, әлеге карга күмелгән машиналарын чыгара алмый интегә. Шуңа күрә тәртип урнаштыру әллә ничә көнгә сузылды. Шул ук вакытта төрекләр кар яуыны бәрәкәткә санап сөенәләр, үзара котлашалар, урамнарга чыгып биеләр. Менә шундый хәлләр. Миңа калса, Истанбул кебек карны сирәк күргән шәһәрләрдә булай күп кар яуга, шын кыш килүгә айвы гына айыплы. Уңмасын иде ул. Мәкалә 2022 елның 26 гыйнварында Идел журналы сайтында чыкты. Автор Азирәк Гәрәева Акчура. Төркия, Иске шәһәр.